Тур эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Рабочего говор, кемне акчасы эшли, икесе килә, ул без выходных может работать. Эшнең 30% тәмам. Сөембикә проспектында капиталь төзекләндерүнең иң кызган чагы. Сабантуйны көтүп алабыз. Елга бер генә килә. Ул 130 мең кешене җәлеп иткән Чаллы бу елларда татар халкының иң матур бәйрәмнәренең берсе Сабантуен билгеләп үтте. Быел ипподром мәйданында беренче тапкыр ат чабышлары гына түгел, күңелле чаралар да уздырылды. Татар халкының милли бәйрәмендә Гүзәл Шиһапова булып кайтты. Нәни Юлия әнисен көтә. Рубрика кысаларында балалар йортында тәрбияләнүче сабыйлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сөембикә проспектында төзекләндерү эшләре бара. Юл төзүчеләр биредә 1 июньнән эшли. 2 атна гына эшләсәләр дә төзекләндерүнең 30%-ын тамамладык инде диялар. Проспектларны төзекләндерүгә республика бюджетыннан 660 миллион сум акча бүленде. Бирдә Чаллының Камдорстрой тресты хезмәткәрләре эшли. Шәһәр җитәкчелеге көн саен диярлек эшчеләрнең хезмәтен контрольдә тота. Юл төзүчеләрнең ише кузу булса да, безнең иҗат төркеме белән аралашырга вакыт таптылар. Халыклар дуслыгы проспектында эшләр ахырына якынлашып килә. Бирдә иске асфальтны салдырганнар, тигезләүче катламны җәеп бетергәннәр. Хәзер аскы катламны җәеп бетерәләр. 3 көннән проспектны тулысы белән ачалар, әмма тагын бер кат ябырга туры киләчәк, чөнки соңрак тагын өске катламда җәячәкләр. Әлегә Сөембикә проспектында барлык эшләр дә 30%-ка тәмамланган. Фрезерование у нас идет. Иске асфальтны салдыру 60%-ка тәмам. Юл кырыендагы борт ташлары да 30%-ка урнаштырылып беткән. Сөембикә проспектын төзекләндерү 30 августка кадәр тәмамланырга тиеш. Хәзер эшчеләр 2 сменада 24 сәгать буена эшли. Эш вакыты 7-дән 7-гә кадәр. Юл төзүчеләрнең эшен җиңеләйтер өчен тагын бер смена булдырырга телиләр. Рабочего говор, кемне акчасы эшли, икесе килә, ул без выходных может работать. Üçüncü sмену ясыйбыз, потому что кеше урнашса, күбрәк булса, ясыйбыз üçüncü смену. Кеше бик җитәрлек булса, 2 смены работаем. Но все равно даем отдохнуть там. Төзекләндерүдән соң юллар гына түгел, светофорлар да яңарачак. Халыклар дуслыгы һәм Мәскәү проспектлары киселешендә аларны алмаштырганнар инде. Берничә урында бурылышларны да яңарталар. Мәсәлән, 16-нчы мәхәллә тукталыш янындагы бөҗраны бераз халыклар дуслыгы ягына күчерәләр, чөнки ул җирле юлдан чыгучы машиналар юлы белән кисешә. Яңа разворот кирәк. Монда беренче ситуация создавать треба. Куркыныч, конечно, трамвай тем более монда. Яңа бөҗраның киңлеге 6 метр булачак. Чагыштыру өчен искесенең киңлеге 3 метр гына. Юл төзүчеләр барлык эшләрне дә вакытында тәмамларга ниятли. Гүзәл Шиһапова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Юлларны гына түгел, су торбаларын да төзекләндерәләр. Чаллы су каналы, канализация һәм су торбаларын ремонтлый. Бу эшне оешма хезмәткәрләре ел саен башкара. Узган елны Чаллыда 33 чакрым торбаларны капиталь төзекләндергәннәр иде. Төзексез булу сәбәпле авариялар килеп чыкмасын өчен торбаларны һәр даим тикшереп тору мөһим дип белгечләр. Әлегә 2 чакрым салкын су торбаларын төзекләндерәләр. Вакыты килеп җитте ремонтны. 2 километр полиэтиленовая труба салабыз. Безнең планы, безнең капитальный ремонт бит не түгел, аварийный түгел бит участок. Шәһәр татар халкының иң күңелле милли бәйрәмнәренең берсе Сабантуен билгеләп үтте. Чаллы Сабантуен карарга күрше район авыллардан, шәһәрләрдән, республикалардан да кунаклар килде. Рәсми булмаган мәгълүматларга караганда, бәйрәмне 130 мең кеше караган. Сабантуенның иң матур һәм мавыктыргыч мизгелләре киләсе сюжетта. Сабантуй татар халык кысаларыннан чыгып инде күптән төрле милләтләрнең яраткан бәйрәменә әверелде. Сабантуй мәйданына якынлашканда моны бик ачык күрергә мөмкин иде. Бер якта татар халык биюе, бераз читтәрәк рус халык җырлары яңгырый. Әнә шулай милли җыр биюләр белән шәһәр һәм республика җитәкчелеген каршы алдылар. Татарстан лидеры сәясәте республикада яшәүче барлык 115 халыкка карата хөрмәт тәрбияләүгә юнәлтелгән. Сабантуйны ачу тантанасында Рөстәм Миннеханов Чаллының хезмәт батырларына дәүләт бүләкләре тапшырды. Шын күңелдән сезне безнең иң яраткан бәйрәмебез Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык, Сабантуйларыбыз матур үтсен.
şäherimiz motor bolsun, тынычлык болсын. Шоуларны бәйрәм белән Сабантуйның махсус кунагы Абхазия премьер-министры Артур Миквабия да котлады. Кыска вакыт эчендә Татарстанның ирешелгән уңышлары шатландыра да, гаҗәпләндерә дә. Абхаз халкыннан сезгә кайнар сәлам. Хезмәт батыры исеменә лаек булганнарның берсе Татарстанның физик культура атказанган хезмәткәре Республиканың Тэквондо Федерациясе президенты Рәфис Мусин. Ул да үзенә күрә куштырнаклар эчендә ил өчен уңыш үстерә. Яңа чемпионнар тәрбияли. Когда синең хезмәтеңне оценивать итәләр, тоже бик әйбәт инде. Спортсменнарыбыз әйбәт выступать итәләр, әле моны күптән түгел чемпионат молодежи үтте безнең Алабуга шәһәрендә. Без 55 регион арасында 4-нче команданы алдык. Алтын медальләр бар, безнең бар 2-нче урыннар, 3-нче урыннар. Шолы Сабантуй Санкт-Петербург киностудиясе игътибарын җәлеп итте. Егетләр Россия халыклары турында фильмнар төшерә. Безнең республиканы да урап узмаганнар. На Сабантуй мы попали впервые, мало того. Сабантуйда без беренче тапкыр. Гомумән без Татарстанда да беренче тапкыр. Әлбәттә, без татарлар турында күп нәрсәләр беләбез. Санкт-Петербургта милләтләр йортында бик көчле татар диаспорасы. Вакыт кичкә якынлаша, ә халык мәйданга агылуын дәвам итте. Сабантуйны көтүп алабыз. Елга бер генә килә. Нәрсә булса да киләбез, обязательно киләбез, карыйбыз. Иптәшем белән киләбез. Сабантуй татар халкының түгел бөтен Россия халкының иң яраткан бәйрәмнәренең берсе. Шуңа күрә мин ел сайын авылда да, Чаллыда да бу бәйрәмнәрдә катнашам. Шундай нык ошый бу Сабантуй бәйрәме. Татарлар бөтенесе җыелалар, туганнар. Башта өйдә утыразаннар, бөтенебез дә төшәбез шушында. Ошыгылганын карыйбыз. Ошыктан соң инде көрәшләр башлана, уеннар башлана, катнашабыз уеннарда. Уеннарда теләге булган һәркем катнаша алды. Мәйдан уртасында иң кызыклы бәйгеләр, милли уеннар оештырылды. Гадәттә, кичә Сабантуйның иң хәлиткеч һәм кызган өлеше көрәш булды. Ярышлар 4 үлчәү категориясында узды. Абсолют батыр исеменә дәгъва кылучылар арасында көндәшлек быел аеруча көчле иде. Узган 2 елның абсолют батыры Ренат Әхмәтшин быелда көрәш киләменә чыкты. Ренат махсус тез бандажы киеп ярышты. Казанда үткән универсиадада җәрәхәт алганнан соң көрәшче үзен саклый. Ул 100 килограммга кадәр үлчәү категориясендә һәм абсолют категорияның ярым финал көрәшендә дә беренче булды. Травма никогда не забывается, это уже уязвимое место. Җәрәхәтләр бер кайчанда унытылмый. Хәзер ул авырткан урын, аны дәвалау мөмкин түгел, үзе турында һәр вакыт искә төшереп тора. Иң кызган чак абсолют батыр исеме өчен көрәш. Ярым финалның беренче көрәшендә диңгез пехотасында хезмәт иткән Илдар Хәмитов һәм Айнур Фазылов көчләштеләр. Бирелгән төп вакыт эчендә көрәшченең берсе дә очко җыя алмады. Өстәмә 5 минутта Хәмитов 3 очко туплады. Аның көндәше исә бөтенләй алга таба бил алышудан баш тартты. Финал көрәштә Илдар Хәмитов үзенең күптәнге көндәше Ренат Әхмәтшин белән көч сынашты. Сүз уңаеннан ул Илдардан 10 килограммга гына авыр. Җиңүче шулай ук өстәмә вакыт аралагында ачыкланды. Башта уңыш Әхмәтшин ягында булды. Көндәшче 1-0 исәбе белән алда барды. Бераздан Илдар Хәмитов бер-бер артлы нәтиҗәле һөҗүм ясады. Никогда не ожидаешь, просто думаешь, что надо выиграть и все. Все тренировки. Җиңәрмен дип бер кайчанда уйламыйсың, бары тик алга нәтиҗә күрсәтүгә омтыласың. Көндә көрәшкә әзерләндем, күп тырыштык, сабырлык кирәк булды. Нәтиҗәдә җиңдем. Илдар Хәмитов Сабантуй 2015-нең абсолют батыры булды. Ул Бәрән һәм Лада Гранта автомобиле белән бүләкләнде. Айгөл Юносова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шолы Сабантуй турында сөйләү безне әле алга табада дәвам итәрбез. Хәзер рекламага бүленәбез. Безнең белән бергә калыгыз. Быел ипподром мәйданында беренче тапкыр ат чабышлары гына түгел, күңелле чаралар да уздырылды. Татар халкының милли бәйрәмендә Гүзәл Шиһапова булып кайтты. Кем безнең монда матур? Юлия матур кыз. Нәни Юлия әнисен көтә. Рубрика кысаларында балалар йортында тәрбияләнүче сабыйлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез.
Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. Это наше клевое лето. Болеем за наших. Делимся впечатлениями. И болтаем до полуночи. Летай! Цифровое телевидение, интернет и домашний телефон всего за 250 рублей в месяц. Подробности 843 7 двоек. Декоративный камень и жидкие обои, полиуретановая лепнина и 3D-панели, фальшбалки под дерево и декоративная штукатурка. Огромный ассортимент, доставка до объекта. Салон «Арт-Декор», Орловский базар, 2-й этаж. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Яңалыкларын дәвам итәбез. Быйыл автозавод районы Сабантуй башка айлардан ойырмалы буларак ипподром мәйданында узды. Бирде от чабышлар гына түгел, кече Сабантуйда оештырылды. Шәһәрдәшләргә Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе концерт программасы бүләк итте. Тамашаны күңел радиосы диджейлары алып барды. Телерадиокомпания исеменнән махсус бүләкләр уйнатылды. Ипподром мәйданындагы от чабышларына республиканың һәм илнең төрле район һәм шәһәрләреннән кунаклар җыелды. Узышларда хәтта Абхазия президенты аты да катнашты. Милли бәйрәмне күзәтергә чит илдән дә эшмәкәрләр килде. Толырак хәбәрчебез Гүзәл Шиһапова сюжетында. Ярышларны бүйек җиңүнең 70 еллыгы уңайыннан Советлар Союзы герое шәһәрдәшебез Илдар Маннанов истәлегенә багышланган узышлар башлап җибәрде. Бирде Оренбургтан ук килгән Шквал исемле от җиңүгә иреште. Гомумән Шквал олы яшьтәге юртаклар арасында уздырылган барлык бәйгеләрдә дә алдынгы урынны бирмәде. Барлыгы 17 узыш үткәрелде. Чабышларда атлар үзләре дә дулкынланды. Молодые лошади боятся. Яшь атлар көчле тавыштан да куркалар, сискәнеп куялар. Дулкынлана башлыйлар, шуңа күрә проблемалар да була. От чабышларын күзәтергә шәһәр җитәкчелеге Төркия, Кытай кунаклары да килде. Чит ил делегациясе татар халкының милли бәйрәмендә беренче тапкыр. Ипподром мәйданында ат чабышлары белән бер рәттән күңел ачу чаралары да уздырылды. Шәһәрдәшләрне күңел радиосы алып баручылары уйнатты да, биетте дә, җырлатты да. Сәхнәдә Татарстанның ат казанган артистлары да, яшь башкаручылар да чыгыш ясады. Мәйданда барлыгы 15 төрле спорт буенча уеннар үткәрелде. Концерт арасында Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе да бүләкләр уйнатты. Энҗе, нишләп биттегез инде энҗе? Сезнеке. Розалия, исемегез? Рамил. Әдибә кая киттең, арткара? Быел республиканың барлык Сабантуй мәйданнарында да президент белән бергә хәрәкәте ГТО нормаларын тапшыру өчен махсус мәйданчыклар оештырды. Биредә теләге булган һәркем үз көчен сынап карады. Нормативларны гаиләләре белән тапшыручылар да бар иде. Ипподром мәйданында Сабантуй зурлап беренче тапкыр гына үткәрелүгә карамастан, халык бик күп килде. Вообще кызык, шундый минем монда килгән юк, мин мәйданга барайым. Хәзер менә монда килдем, я бик ошады. Вообще атмосферасы ошады. Кешеләр, күңеленчектер. Икенче төрле инде. Майдан икенче, булса икенче төрле. Бүтән уеннар оештырылалар әйбәт. Систалык бар. Гел җыештырып кына йөриләр. Аларга зур рәхмәт. Кемнәр җыештырып йөри монда. Систапыкта нормально. Күңел күтәренке йөрибез, карап җылмаеп кына. 75 елдан бирле Чаллыда, КамАЗда эшләйбез. Елда Сабантуйга чыгабыз. Бик күңелле була. Рәхмәт. Күңел программасына матур итеп шундый бәйрәм үткәргән өчен. Матур итеп киенгәннәр, артистлар шундый яхшы, выступайтлар, көрәшләр дә яхшы, уеннар матур булды шундый. Бик яхшы, күңел радиосына рәхмәт. Киләккә пәрәмәштән кыймаҡтан, арпадан быдайдан эшләр китәр. Гүзәл
Хапова, Айрат Закиров, Шаллы ТВ, яңалыклар. Балалар йортында тәрбиеленуші сабыйлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Олар ата-ана назына мохтаҗ. Исегезгә төшерәм, 1 июнь халыкара балаларны яклау көнендә без әни кирәк дип исемләнгән проектыбызны башлап җибәрдек. Бүгенге сюжетыбыз герое әле 1 яшендә тулмаган Юлия. Кем безнең монда матур? Юля матур кыз. Менә без аның белән физкультура ясыйбыз. Юлияның һәр көне менә шундый махсус күнегүләрдән башлана. Ул хәзер башын тота, тавыш килгән якка борыла ала. Тәрбиячесенең ягымлы сүзләренә елмаеп та җибәрә. Юлияга хәзер 10 ай тула, узакламый. Ул инде хәзер тыңлый башлады. Зур кешеләрнең тавышларын тыңлый башлады, ишетә башлады, уенчыкларга карый башлады. Кулларына погремушка биргән чиракта әз генә тота башлады хәзер инде ул. Юлияга тумыштан церебраль паралич, микроцефалия диагнозы куелган. Зәпсәнгәр күзле бу кызчыкны ирексездән күбәләк белән чагыштырасың. Һәр сабый шикелле үк Юлия да уенчыклар ярата. Шулай да иң яраткан шөгыле өлкәннәр белән аралашу, үзенә игътибарлы булуларын тою. Юлия ярата зурларның кулларында булырга, бик нык елмая башлый кулга алгач та. Ярата уланы. Җылаган чиракта кулга алсаң, тиз генә җылаудан туктый. Юлияны без бик яратабыз, ул бик сөйкемле бала. Инвалид балаларны үз гаиләләренә сыйндыручылар өчен дәүләт ярдәме каралган. Аларга 105 мең сум күләмендә матди ярдәм түләнә. Шулай ук ярдәмнең башка төрләре дә бар. Дети-инвалиды, несмотря что... Инвалид балаларга дәүләт учрежденияләрендә булсалар да пенсия түләнә. Аларны уллыкка яки кызлыкка алсалар, бу хисап счеты гаиләгә тапшырыла. Тәрбиячеләр никадәр генә ягымлы булмасын, Юлиягә әни кирәк. Аны үз кызларыдай тәрбия итәргә теләгән шәһәрдәшләр экраннарда күрсәтелгән телефон номеры буенча опека бүлегенә шылтыратсын иде. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Бүген чыгарылыш сыйныф укучылары 3 фәннән Россия тарихы, информатика һәм биологиядән бердәм дәүләт имтиханы тапшырды. Әлеге имтиханнар мәҗбүри сынаулардан соң алмаса да нәтиҗәләре шушы фәннәрне сойлап алган укучыларга югары уку йортларына керү өчен кирәк. Чаллыда ил тарихыннан 251, информатикадан 218, биологиядән 277 укучы имтихан тапшырды. Сынау нәтиҗәләре 10 көннән соң билгеле булырга тиеш. Кобер шәһәрдәшләр 13 июньдә Сабан туйына бәйрәм итмәде. Мисал өчен Чаллы егете Тимур Ахмәтҗанов үзенең яраткан кызын Ләйсәнне бик үзенчәлекле итеп туган көне белән котлады. Егет йортның 13 каты тәрәзәсе аша кызга теләкләрен җиткерде һәм чәчәкләр бәйләме бүләк итте. Әмма сюрприз моның белән генә шикләнмәде. Тимур Ләйсәнгә кияүгә чыгарга тәкъдим ясады. Кыз кыю егетнең тәкъдименә бер сүзсез риза булды. Só isso, não tem mais jeito, acabou. Boa sorte, não tenho o que dizer, são só palavras e o que eu sinto não mudará. Tudo que quer me dar é demais, é pesado, não há paz. Tudo que quer de mim. That's it. There's no way it's over. Бүгін менә шулар, мен сезнең белән саубуллашам. Сәлемен булыгыз.